Япон яңалыклары белән мин Гөлнара. Һәм мин Алсу. Менә мин сезгә аңлатырга теләгән бүген тауым. Зао тауы. Зао. Зао. Минем артымда менә бу бик данлыклы инде, бик моны бик күптән кеше күрергә тели инде бу. Вулкан күле инде бу. Менә вулкан күле Окама дип атала. Исеме моның Окама, ул менә шул чүлмәк түгел. Чуен, Шүл, чуенмы әллә? кәстрүл Кастрюль, да түгел инде. чуен. Нисә бит ул әйгән менә? Шүлмәк, Чүлмәк дип шүлмәк инде. түгел дә инде. Казан, Чүлмәк дип чыга. шүлмәк име? Менә моның суы менә шундый яшел төстә инде. Бу актив вулкан. Монда теге эвакуация өчен өйләр дә ясалган. Э, Өйләр һәм ул өйләр эчендә сулар да бар инде. Менә запаслар белән на всякий случай инде шундый ни инде актив вулкан булганга күрә бик тоталар инде. Әйе, әзер тора Әзер инде тора, име? әзер Әзер тора. дә торалар. М, Бу менән бик матур булу белән инде бөтен туристларны шунда җәлеп итә бит инде. Бөтен аны чит ил кешеләре дә күп монда. Бик күп кеше күп килә инде шуңа дип. Моның стоянкасы шундый бик якын. Менә бу җиңел тауга керә инде. Бу 100 тауга керә. Япониянең 100 тауына керә. Һәм җиңелгә керә инде. Моның биек ноктасы Кумано-даке дигән түбәсе Кумано-даке дип атала инде. 1841 метр иң биек ноктасы. әйе. Анда күп кеше анда хәтер инде анда бер сәгать ярым вакыт ала инде менеп төшәргә. Ә бу Кама дигән җиренә инде бөтен кешегә доступны инде. Бөтен кеше килә инде, бөтен кеше карый инде. Шулай да таш юллардан барасың инде. Бик доступны дигәч тә кайберләре анда теге үкчәле туфлиләр белән дә килүчеләр бар. Үкчәле белән килеп барып булмый инде анда. Без инде шаккаттык инде. Бигрәк инде арттыралар инде болар. Бигрәк теге нитеп килгәннәр инде. Минемчә, белмичә инде. Алай ук Әйе. түгел инде. Моның Мгм. табигать инде. Табигатькә ничек киләсең, шулайрак килергә кирәк инде. Автобуслар белән киләләр инде. Бу Мияги һәм Ямагата префектурасында урнашкан. Бу тау ярты ягы бер якка керә, бер якка ярты якка инде. Һәм моның астында бик данлыклы Зао онсыны бар инде. Бик Зао онсыны инде менә мин иң яраткан дисәң дә була инде. Номер один минем өчен. Шуңа торган исе дә тәмле инде. Исе чыга. Шундый тәнгә дә шундый йомшак та инде. Һәм ул нидән елга булып агып тора инде. Аның урамда да шулай елгалар агып тора инде. Исләре шундый бик инде тәмле бит инде. Теге иң өскәрәк менсәң шул иң данлыклы онсыны бар инде. Шул елгадан керә инде елга. Менә бу юлы Талиендә пар күрсәттем инде шунда. Аның бер минусы гына бар, анда шампунь кулланырга ярамый, сабыннар кулланырга ярамый. Әйе. Без дә барган идек ул якларда. Э, Шундый сабын, шампунь кулланырга ярамый. Һәм төсе ага. ак төстәме? Оппак төстә кереп отырасың, Ап-ак. сөт кебек инде, сөт Сөт кебек. кебек. Сөт кебек. Шундай аспиринка кебек инде, тәме инде. Аспиринка кереп менә дару эченә кереп утырган шикелле инде. Бик Әйе. файдалыдыр дип мин аны күз алдыма китерәм инде. Шулай. Әйе. Шундый Дару бит йомшак инде кына. менә. Аспиринка инде. Менә аны нитеп телеңә тидереп карасаң, шундый Әйе, тәмле әйе, әйе. инде. Шундый тәм килә. Шундый инде. Әйе. Аны бит инде юырга да, сабын кулланырга да бик Чүрәш әрәм бит инде. Әйе. әрәм инде. Әрәм, әрәм. Ага. Һәм инде кертергә дә ярамый инде. Ә ул Әйе. шуннан инде агып шул завының анда гостиницалар, ниләр бик күп бит инде. Шунда төшеп китә инде. Шулар кулланалар инде. Бик матур җир инде. Аның бик чаңгы шуа торган кыш көне тагын да матуррак ул. Чаңгы шуа торган җире бар бит инде. Шул чаңгы Әйе. шуа торган җиреннән менергә була бу завының өстенә менәсең. Һәм анда беләсеңме ниләр? Монстрлар, кар монстрлары. Бу Япониянең өч шул кар монстрлары бик популяр булган өч җир бар. Акитада берсе инде. Мориоши дигән җир ансыймы? Амуриш. Акитадагысы Мориоши, ә теге Аоморидагысы инде теге Хаккуда тауында һәм өченчесе Зао тауы. Буларда шундый шул кар монстрлары бик популяр. Шундый бик матур бит инде алар. Шундый зур агачларны кар каплап ала да, шулай монстр кебек торалар инде алар.
Sonra arasından şuup beriler anda yeriler. Bik motor indi. Şunda böyle burası kile Horasan ale internetten je kızık Әйе, bitindi. izlep Aa, bararman. şande motor indi. Şunda burasım kile indi. Ve bu Yori Moshi, Moriyoshi degenge burası kile indi. In zoru, in popüler şu Akita dağısı indi. Әйе. Bu Zauga indi. Minu ha işte kurvar var. Jeykine indi, jeykine. Әйе. Birinci dakika bardık indi Zauga indi. Вроде бы инде шундай яп-якын гына бит инде Стоянкадан анда эзгене менәсе Стоянкадан чыктык менә шундый каты җил инде менә тегенне генә сөйләдем бит әле җил дип. Менә шундый ук җил барлык түгел, бер ничек тә барлык түгел инде менә. Мин муж барыбыз инде әйтәм монда хәтта инде килдек бит инде менә Әйе. Ямагатага килә әле син һәр тауга Әйе. менә без Мгм. шундай стоянкадан әле бик якын да бит инде әйтәм барып килик инде юк инде адашырга можем ни дип анда шул укама Әйе. менә бу укама сулы бит инде моңа ялгыш чыгып китсә О, Allah. юлны буташтырып әйме Әйе, әйе. Алла О, сакласын әйе. бу инде Куркыныч эме? вулкан Вулкан бит инде. Мгм. бармыйбыз дип бармадык инде һәм аска төштек тә аста шунда палаткачын лагерь бар инде бушка әле ул менә шуның лагере бар бушка шунда лагерьда калдык инде калдык та карап утырабыз инде менә вроде бы инде анда аста бер нинди җилдә юк инде өстәгесен может әйтәм тагын биткәндер инде дим инде җил инде может барып карыйк дим инде юк ди инде һәр икенче көнне тордык та инде вроде бы инде беткән кебек инде әмма җил аста да юк өстә дә күренеп тора инде менгән әппәт чыгырлык түгел инде әмма менә ансында да шул килеш кайтып киттек инде бармадык инде озак соң аңа кердек тә инде ике өч тапкыр анда кайтып киттек андан соң берничә елдан яңадан бардык инде кирәк бит инде безгә һәр галочка куярга кирәк менә бу зауга барган яңадан барып нитеп кайттык Әйе, инде печать алырга, әйе. печать алдык инде и һәм Әйе. анда ни храмы да бар бит инде аның. Ул храмында мин гушуен алам бит инде. Шул Мгм. Мгм. печатен, храмның Печ- печатләрен дә җыям бит әле мин. Шуның белән Әйе. дә шөгыльләнәм. Шул печатен дә алып, кайтып киттек инде ул. Быел инде минем Талиягә шуһаты күрсәтәсе килде менә бу Бу Каманы инде. өченче тапкыр шул булды инде Әйе, анысы. әйе. О, Менә бу юлы төшергәне бик матур булды инде. Әле ул бик капризный, менә бу, залы. Бу Окама бик күренеп тормый, ул аны бик сирәк кенә күренә инде. Гел менә болытлар Коңа. йөреп кенә тора. Әйе, әйе. Болыт О, менә каплый да куя инде. Берничек карап булмый. Уже без төшкәндә күренмәде менә бу. Без моны узып киттек тә карадык, төшердек тә, атларга төштек тә, менеп киттек теге Команы Дака дигән ноктасына, иң биек ноктасына. Шуннан төшкәндә бу инде күренмәде бер кеше. Эх, мәйтәм, буларга жалко инде. Бу кешеләр монда автобуслар белән килгәннәр, туристлар. Күрә алмыйча калалар инде. әйе. Дип торсаң, М, чыга инде ул бераздан. әйе. Гел үзгәреп тора инде Гөл алайса. үзгәреп тора, погодасының гөл үзгәреп тора моны өсте. Шундый матур, шундый мин Нинди моны айларда бардыгыз? Өч тапкыр бардыгыз. Нинди айларга туры килде? Гел бер айда бардыгызмы? юк, без җәй көне барган Ә, идек теге җәй көне. вакытларда. Җәй июльләрдә буга инде, әмма. Әйе. Һәм бу юлы бардык инде сентябрьдә, Талия белән Әйе. көз көне. Кыш көне дә барырга була инде, Кыш көне дә барырга була. Кыш көне менә әйе, шул менә шул монстр, монстрларны карарга барырга була. кар монстрларын карарга дип. Әйе, бик Әйе, биек тә түгел бит. бик Биек тә популяр. булмагач. Моны бөтен кеше нитә М, инде. Беләләр инде моны. Барасы килә. Ләкин минем аяк киемем юк аңа кияргә. Аңа ни кирәк менә шундый теге. ә, Чаңгы кебек, зуррак әйе, инде моны. Чаңгыдан бәләк кирәк. әйе, Сноушер әйе. дип ятыла. Һә, шул бара торган әйме? Шул батмый Әйе, торган батмый торган, әйе. Мгм. Аңладым. Батмый торган Кечкенә аяк киеме. кыска чаңгы дисәк Кыска була инде. чаңгы, Менә М, аны аласы бар, ул кыйбат. күпме тора? Кыйбат тиюең. Бер ман? 3 ман вроде Ә, бы. 3 ман. Аласы килми инде шул кыш. Ни өчен Әйе, генә. әйе, бер ни өчен генә димәк. Бер тапкырлык да бит инде. Ә менә бу теге Мори Йоши дигән тауда анда арендага бирәләр икән. Моңа бит инде гел барып булмый бит инде. Менә кыш көне, кыш озын булса да, Әйе, әйе. гел булмый ул.
Февраль айларында гына була. Икенче елга барасыз инде алайса, әйме Алла тагы. берсе, Алла берсе, иә. Ярар, көтәбез. Япониядә иде, Япон яңалыкларына күчик. Менә хәзер бит инде Фуджи тауы белән. Фуджи тауы Әйе, хәбәрләре, быел менә Фуджи тауы карсыз, карсыз карсыз калган. булды, Беренче әйе, тапкыр, әйе. Беренче рекорд. тапкыр, ага. Менә бер көн генә яуды, әйме? Менә октябрьнең башларында Япониянең иң бөек тавы Фуджи тавына гадәттә җәй узганнан соң беренче кар ява. Октябрь Әйе, башларында ява. әйе, әйе. Ноябрьдә бит инде без хәзер. Уртача алганда, Әйе, илнең һава торышы агентлыгы әйтүенчә, кар 2 октябрь тирәсендә ява. Тауның әйе, түбәсе ап-ак була октябрь башларында. әйе, Ләкин быел кар вакытында яумады. Быел Фуджи тавына беренче кар бер атна элек яуды. 7 октябрь, әйе. 7 7 ноябрь ноябрь. көнне. Әйе, Менә әйе. бер атна элек. Бу 130 ел элек язулар башланганнан бирле тауда иң озын көз булды. Япония дөньяның башка илләрендә кебек җәйгесе рекордлы булды һәм югары температура көзгә кадәр дәвам итте. Климат тикшеренү төркеме мәгълүматлары буенча, октябрьнең беренче атнасында Япониянең 70 тан артык шәһәрендә 30 градус җылылык булды. Төркем әйтүенчә, гадәттән тыш югары температура климат кризисы белән бәйле. Узган ел Фуҗига беренче кар 5 октябрьдә бик эссе җәйдән соң яуган. 5 октябрьдә яуган булган. Мгм. Быел бер айга соңарып яуган инде. Ләкин NHK сүзләре буенча, ноябрь аенда температураның яңадан күтәрелүе белән кар эреп бетте. Һәм июль аенда тауга менү сезоны башланганчы, Фуджи тау гадәттә көздән язга кадәр кар белән капланган була. Син әйтеп беләсең инде, әйеме бу? Әйе. Фуджиның ниләрен. Фуджи Мгм. Токиодан ачык көнне күренеп тора, илнең иң күренекле урыннарының берсе дип шатлана. Бик күп аңлаттык инде без бу тауны. Гадәттә Кәмәл, менә әле генә телевизордан аңлатып торачакбыз инде шулай. телевизордан яңа карап мендем. Анда шул М, Фуджи турында бара һәм свадьба, той Туй, үткәрәләр. Ни туй. өстендә? Әйе, Фуджи туйга анда, тавындамыни? әйе, Фуджи тавында, анда шул теге бер ине иткәннәр булар, аренда дип. Ну, Арендага алып. арендага алганнар, бөтен продуктларына менгәннәр, анда әллә ничәшәр килограммлар итләр, ниләр, анда полный свадьба ясадылар инде, ямен. Һәм аның Алла, бит инде, беренче ишетүем. әйе, Өстә әйме? әйе, Иң өстә, өстәмени? өстә, иң бөек, Япониянең иң бөек мактасында туй үткәрделәр. Һәм анда храм да бар бит инде. Шул храмда Дуалар укып, догалар укып, әйе, шунда алар киемнәрен киеп, шулай. Менә яңа әле кимоноларын карап та киеп. бетермәде, менә бара О, инде телевизорда. юк, андыйны күргәнем юк иде әле. Әйе, Әйе. искиткеч. Бөтен туганнары менгәннәр шунда. Әти-әнисе, әйе, кешеләр күп анда, бер Әби генә бабайлар, 20 ләп кеше. 20 әби түгел, бабайлар, по-моему, күбрәк. балалар, Әйе, барысыймы? бөтенесе свадьба менән натуральный туй яталар. Япониядә кайда гына үткәрмиләр ул туйларны. Гавай утрауларында үткәрергә бик популяр инде монда, әйме? Әйе. Гавайи утрауларында үткәрергә яраталар. Без футболга йөрергә яратабыз бит инде. Футболга йөргәндә футболда шунда стадионда уздыралар кайберләре. Алар да инде шулай М, арендалап, әйе. әйе, шул футболның җан атарлары буларак, шунда Мгм. туй уздыралар. Шундый туйлар була. М, әйе. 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 Тагы Минем нинди дә әле туйлар? шул тауларда да бар инде свадьба теге тау туй күлмәкләре киеп, шунда тауга менәләр инде. Әйе, бу инде күбесенчә ирле хатын икесе дә шул ук хоббины Әйе. яраткан. Яисә шунда табышканнардыр. Шундый Әйе. ниләре мөмкин Әйе. бит инде. Мгм. Икесе дә таучы булса, тауда уздыра инде әлбәттә. Шәп. Бик кызык идеялар бар инде бик. Хәзер ноябрь, Япониядә кар гына түгел, барысы бер-берсенә бәйләнгән. Япониядә көзге яфраклар вакыты бит инде менә хәзер. Мин иске Әйе. рәсемнәргә карыйм да, әйме, яныбыздагы урам сап-сары булган узган ел. Әйе. Әйе. Әйе, бүген исә ямь-яшел. Бүген Әйе, ямь-яшел шул. иде. Бөтен кеше шулай ди. Әйе, соңара ни генә түгел, кар гына түгел,
көзгө сары, кызыл яфраклар да менә соңара икән. Япониядә көзгө яфраклар соңарып килүе яңа рекордлар фаразлый. Көзнең ахырыннан кыш башына кадәр Япониянең яфраклы агачларындагы яфраклар ачык төсләргә, сары, кызыл төсләргә әйләнәләр. Ул яфрак хәбәре Сакура кебек инде менә, имеш, Мükemmel. чия кебек инде, бер башлы Eee, аның ние. Менә хәзер монда рәсемендә күрсәтәм дә шундый менә Япония картасы белән моннан башлый инде. Бу яфраклар чия чәчәкләренең киресенчә. Хоккайдодан башлый, аска таба. Көньякка таба tamam. тарала ние. Саргаюы, саргаюы, эме саргаюы, кызыл Eee, булуы, hı төс hı. үзгәртүе, Хоккайдодан төньяктан көньякка чия чәчәкләре исә киресенчә. Язда көньяктан төньякка таба үзгәртә бит, Eee, hı hı. чәчәк ата бит инде. Япония метеорология корпорациясе 30 октябрь фаразы буенча сентябрьдә температура һәм октябрьгә кадәр дәвам иткән җылы һава торышы кызыл һәм сары яфракларның алдагы фаразларына караганда соңрак булуын көтә. Кызыл яфрак Токиода 5 декабрьдә, Осакада исә 8 декабрьдә булыр дип фаразлана. Hı. Oo, şuna Декабрьдә икән. була икән, декабрьдә гына әле без Hı алтын hı. көз, алтын көзне декабрь башларында гына булачак икән. Соңыймы? Бер ай, Şuna бер айга соң быел. Hmm. Бу җәй бик озын булды инде, озын җәй, озын яшәнде. Җүнләп йөгереп тә булмады, эссе булгач. Мин берсе көнгә Kobe йөгерәчәкмен. Bir sakın уже. Әйе, менә якшәмбе, Hmm. бу Hı якшәмбе. hı. Hı hı. Икенче, икенче җомга көнне аңлатырмын ничек узганын. Kolay gelsin. Видеоларны төшерәм, видеоларын куячакмын. Түрк Подын каналына куячакмын. Минем әле тагы Гюр Уран дигән тагы бер каналым бар. Йөгерү каналы, анда да куячакмын. Карагыз кирип. Yarar. Anlaşılar sana. Рәхмәт, рәхмәт. Бу атнаның япон яңалыклары шуның белән тамам. Карап бетергәнегез өчен зур рәхмәт. Сездән комментарийлар көтеп калабыз. Лайкларга онытмагыз һәм безнең каналга язылыгыз. Sağ olunuz. Киләсе җомга көн кич белән яңадан күрешкәнчә хәтле сезнең белән саубуллашабыз.